إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Галимнәрне юктан бар кылып, безләрне халык иткән, тәрбияләгән Аллаһ Раббыбызга барча мактауларыбыз, хәмитләребез, сәнәләребез булсын. Шәһадәт китерәмен, Аллаһтан башка гыйбадәт кылырга лаеклы зат юктыр. Аллаһ бар, Аллаһ бер. Һәм шәһадәт китерәмен, Мухаммад ибн Абдуллаһ Аллаһның хак илчесе, тугры пәйгамбәре һәм шәриф булган кулыдыр. Аллаһ аңа, аның гаиләсенә һәм аның сахабаларына салават шәрифләрен насип әйләсә иде. Аллаһ Раббыбыз әгәр дә кемне дә булса үзенең гаделлеге белән хак юлдан яздырса, аны беркем дә бүтән чыгара алмас. Аллаһ Раббыбыз әгәр дә кемне дә булса үзенең рәхмәте белән һидаяткә, туры юлга чыгарса, аны бүтән ул юлдан беркем дә адаштыра алмас. Аллаһ Раббыбыз изге китабында әйтте: "Эй иман китергән бәндәләр, Аллаһтан хакыйкый тәкъвалык белән куркыгыз һәм бары тик мөселман булып кына үлегез" диде. Әмма бәъд, мөхтәрәм җәмәгать, бүген шушы ушбу хутбәмдә мин сезгә пәйгамбәребезнең бер дугасын укыйсым килә. Аллаһ илчесе хадисләрнең берсендә безне 7 әйбердән сакланырга кушты. Һәм Аллаһыдан шушы 7 ширгә, 7 начарлыкка каршы ярдәм сорагыз дип әйтте. Аллаһумма инни а'удhu бика минал аджзи вал касали вал джубни вал харами вал бухли ва а'удhu бика мин азабил кабри ва мин фитнатил махья вал мамат. Эй Аллаһым, мине гажизлектән, көчсезлектән, ялкаулыктан, куркаклыктан, тирән картлыктан һәм саранлыктан сакла. Эй Аллаһым, мине шулай ук кабер газабыннан һәм тормыш белән үлем фитнәләреннән сакласаң иде дигән дуга. Һәм пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям бу дуганы ул иртән һәр вакыт әйтә торган булган. Һәм менә бу дугада әйтелгән 7 шир, аларның һәммәсе махсус бер хутбәгә мохтаҗ булып тора. Һәм бүген мөхтәрәм җәмәгать, нәкъ менә ялкаулык турында сөйлисем килә. Иң элек бу вагаз насихат үземә файда китерсен, һәм инде аннан соң тыңлаучыларга да һәммәсенә дә файда китерсә иде. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, менә Аллаһы Тәгалә, Аллаһ илчесе бу дугада иң беренче 2 әйбердән башлады. Аларны икесен бергә атады. Көчсезлектән, хәлсезлектән, гаҗиз булудан, минал аҗзи дип әйтте. Һәм минал касали, һәм ялкаулыктан дип атады. Менә бу җәмәгать 2 әйбер: хәлсезлек, көчсезлек һәм ялкаулык, алар 2 туган. Алар кулга кул тотышып, җитәкләшеп йөриләр. Һәм кешенең тормышын җимерергә, кешенең тормышын тагын да авырлаштырырга алар һәр вакыт ашыгалар. Һәм ялкаулык, гарәпчә касал сүзе, ул башкара алырлык эшеңне эшләмичә калдыру дигәнне аңлата. Ягъни синең мөмкинчелекләрең бар моны эшләргә, но син аны калдырасың. Менә шул калдыру сәбәпле нәкъ менә ялкаулык дигәнне аңлата. Һәм безнең халыкта да әйткәннәр, калган эшкә кар ява дип әйткәннәр, шулай бит. Һәм шуңа менә бу бүтән мәкалләр һәммәсе дә
алар безгә ялкаулыкның начар икәнлеген күрсәтә. Һәм халык телендә дә, һәм динебездә дә ялкау булган кешеләр, алар хурлыкка ия булган кешеләр икәнлеген һәр вакыт без ишетеп торабыз. Һәм ялкаулык сәбәпле кеше тормышына, дөньясына һәм ахиретенә дә зыян китерә торган эшләрне башкара, файда китерә торган эшләрне калдырып, үзен мәхрум калдыра. Һәм Аллаһы Тәгаләнең мәхәббәтен юкка чыгара. Аллаһ илчесе Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям бер хадисендә әйтә: "Көчле мөмин зәгыйф, көчсез мөминнән хәерлерәктер, ләкин алар икесендә дә хәерлелек бар. Алар икесе дә яхшы. Һәм үзеңә файда китергән эшләргә омтыл, Аллаһтан ярдәм сора һәм көчсезлеккә бирешмә", дип әйтте Аллаһ илчесе. Һәм менә кызганыч, кем шушы ике чиргә, көчсезлеккә һәм ялкаулыкка бирелсә, аның моменталь күңел төшенкелеге барлыкка килә һәм тормышы да җимерелә. Чөнки безнең тормышыбыз ул хәрәкәткә нигезләнгән, ул тырышлыкка нигезләнгән. Хәтта оча торган кошлар да иртә белән чыгып китеп, кичкенә бүҗәкләрне җыеп кайтып, үзен тукландыра һәм оясындагы кош балаларын да ашата. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, әгәр дә шул хәрәкәт тырышлык булмаса, ул турыдан-туры үлем килә дигәнне аңлата. Һәм ислам дине дә безгә ялкаулыкка каршы көрәшергә чакырды. Һәм аның начар сыйфат икәнлеген, ялкаулыктан арыныгыз, чистарыныгыз дип безгә әмер ителде. Һәм шулай ук әгәр дә тарихка күз салсак та, нинди дә булса берәр халык, берәр өммәт әгәр дә ялкаулыкка бирешсәләр, әзме күпме вакыттан соң ул өммәткә, ул халыкка җимерелеп киләчәк. Аларның нәсәпләре бетәчәк. Аларның илләре җимереләчәк, юкка чыгачак. Һәм Рагиб Исфахани исемле бер галим былай дип әйтә: "Кем ди эшсезлектән интегеп ялкаулыкка бирешсә, ул кешеләр рәтеннән, даже кешеләр түгел, хайваннар рәтеннән дә чыга ди, һәм мәйетләр саныннан саналыр", дип әйтә. Ул уже мәйет дип әйтә. Чөнки аның ахыры аяныч булачак. Ул уже мәйетләр санына килеп керер дип әйтә. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, ялкаулык кешене былай гына калдырмый. Ялкаулык кешене төрле бузык гамәлләргә, гөнаһларга этәрә. Чөнки тырыш булган кешедә, ялкау булган кешедә алар икесе дә ашыслары килә. Тырыш булган кешедә, ялкау булган кешедә аларның тәмле ашап, тәмле эчәсләре килә. Кайда да булса, җылыда яшисезләре килә. Һәм әгәр дә тырыш кеше үз тормышына эшләп, нинди дә булса әйбер казана икән, эшли икән, ялкауга кайдан алырга? Һәм ул шуны нәрсә эшли? Урлашуга бирелә. Һәм башка төрле кешеләрне талауга, кешеләрне алдалауга төшә башлый. Көннәрдән бер көнне хәтта бер кардәш тә сөйли, нейди, бер шәһәрдә ди бер филиал ачтык дип әйтә. Яхшы гына филиал ди, инде бөтен әйберсе бар, рәтенә куелган ди. Бер кешене эшкә алдык. Эшкә алгач та моның хезмәт хакын, зарплатасын, менә среднестатистический бар бит инде безнең данныйлар, әйме? Шул шәһәрдә, шул средний статистикадан югарырак иде дип әйтә. Яхшы иде зарплатасы ди. Бу бер ай эшләде ди. Зарплата алды да ди. Аннан соң зарплатаны алгач, кассадагы булган акчаны урлап качты дип әйтә. Кассадан да күп акча иде, что ли, ди, миллионлаган ди. Юк, 2 айлык акча бар иде дип әйтә. Аның 2 айлык хезмәт хакы бар иде дип әйтә. Шуны урлап качты, битте ди, всё. Юкка чыгарды. Һәм нәрсә булды ди моңа? Бу нәтиҗәдә, бу әгәр дә зак итеп эшләгән булса, 1 ел, 2 ел, 3 ел бу рәхәттә булыр иде. Чөнки күп кешеләр аның урынына килеп, аның эшен алырга теләк белдерәләр. Шулай бит, әмма ләкин аларның мөмкинчелекләр булмады, аларны алмадылар. Ләкин бу шушы кичкенә генә акчага ялкаулыгы сәбәпле эштисе килми. Менә әйтәләр бит, часто говорят же по-русски, да, то что по-легкому сурбить бабла, не напрягаясь. Менә ул шулай эшләп урлады да качты. Ахыры чиктә аның дөньясын да харап итте, чөнки бу бит уголовное дело, анда хайран гына акча иде. Бу уголовное дело. Икенче яктан, әле ул ахирәтен дә харап итә. Чөнки кеше хакына 1 тиенгә генә булса да кирсәң, һәм шуны бу дөньяда бәхилләмичә
ахиретке китсәң, үлеп китсәң, ахиретте ул сине гафу итми. Бу дөньяда кеше белән дуслашып була. Бу дөньяда кешедән бәхилләштерергә була. Хәләл кыл, гафу ит мине, кайтарып бирәм дип, кеше белән бер сүзгә килергә мөмкин. Әмма ләкин ахиретте беркем дә үзенең хакын бирми. Ярар, сине гафу итәм, син яхшы кеше идең дип тормый беркем дә ахиретте. Чөнки бөтен кеше кыямәттә Аллаһының газабыннан, Аллаһының җәһәннәменнән котылырга уйлап, милчайший бер возможность булса да, шуны кулланып, җәннәткә керергә тырышачак, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шуңа Габдуллаһ ибн Аббас үзенең бер сүзендә былай дип әйтә: әкренлелек ди, медлительность, әкренлелек белән ялкаулык өйрәнешкәннәр дә буларның балалары фәкыйрлек туган дип әйтә. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, менә бу сүзләр әлбәттә бик төгәл тормышыбызга туры килә. Шулай ук хикмәт ияләренең берсе былай дип әйткән: бу дөньяда уңышка ирешергә теләсәң, фәкыйрлеккә илтүче 6 әйбердән саклан. Беренчесе күп итеп йоклау, икенчесе зәгыйфлек, өченчесе хәлсезлек, дүртенчесе курку, аннан соң ачуланышу һәм ялкаулык. Һәм шулай ук кешеләрне алдаларга теләп, акчаларын бирмичә сузып йөрү дип әйтә. Менә бу әйберләр дип әйтә, алар ди синең бу дөньядагы уңышыңны бетерәләр дип әйтә. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, ялкау булган кеше ул берәй-бергә дә ирешми. Ялкау булган кеше ул дөньясын харап итә һәм ахиретендә юкка чыгара. Һәм менә мөхтәрәм җәмәгать, хәтта сәламәтлек ягыннан да. Әлбәттә, менә шушы бөтен пандемияларга каршы, чөнки пандемия күп әйберләрне үзгәртте, коронавирус чирләре һәм башкасы, ләкин аңа кадәр шундый булган исследование. Һәм дөньяда үлүче кешеләрнең саннарын санап карагач, һәм ни сәбәпле үлгәннәрен тикшергәч, мондый санга тап булганнар. Оказывается, дөнья буйлап үлүче кешеләрнең 17% селкенмичә, хәрәкәтләнмичә үз организмына чирләр җыеп, шулай үлеп киткәннәр ди. Ягъни, менә шушы тәннәрен селкетергә булса да, ялкауланып утырганнар ди, ахыр чиктә әкренләп чирли башлап, нидеп ди, алар бу дөньядан китеп барганнар ди. Һәм менә аларның саны 17% дөнья буйлап. Һәм уйлап карагыз җәмәгать. Менә бу ялкаулык синең кесәңә түгел, ул синең хәтта сәламәтлегеңә дә суга. Иртә белән селкенмәсәң, гел ятып торсаң, гел ашап та ятып торасың, мәсәлән, әйме, ул әлбәттә файдага китми. Әлбәттә файдага китми, наоборот, кешенең сәламәтлегенә, кешенең тәненә куркыныч, чирләр, авырулар белән килеп, ахыр чиктә Алла сакласын, хәтта үлемгә дә китерергә мөмкин. Һәм менә безнең халыкта да хәрәкәттә бәрәкәт дип әйткәннәр җәмәгать, менә ул чынлап та бәрәкәте бар аның. Селкенсәң, әзме күпме эшләсәң, әйме, иншалла, дөньяңа да, тәнеңә дә файда булыр, бәрәкәт килер дип әйтелә. Ләкин мөхтәрәм җәмәгать, булар аңлашыла. Кесәбезгә начарлык китерә, тәнебезгә, сәламәтлеккә зыян китерә, әмма ләкин ялкаулыкның иң куркыныч булган төре ул җәмәгать дин гыйбадәтләрендә ялкаулык күрсәтү. Дин гыйбадәтләрендә, мугамәләләрендә фарызларны булсынмы, сөннәтләрне булсынмы, нәфил гамәлләрне булсынмы, менә шул эшләрдә ялкаулык күрсәтү ул мөхтәрәм җәмәгать җәһәннәмгә китерә. Ул җәһәннәмгә илтә. Аллаһы Тәгалә Коръәндә мунафиклар турында былай дип әйтә: «Иннал мунафиқина юхади'уна Аллаһ ва хува хади'уһум, ва иза қаму иля ас-салати қаму кусала, юраъуна ан-нас ва ла язкуруна Аллаһа илля қалила». Мунафиклар ди, Аллаһы Тәгаләне алдаларга тырышырлар дип әйтә. Әмма ләкин Аллаһ үзе аларны хида кылыр дип әйтә. Һәм алар, мунафиклар, намазга торганда бик ялкауланып торырлар дип әйтә. Кешеләргә рия кылырлар ди. Кеше күрсә укый, кеше күрмәсә укымый. Һәм Аллаһны бик әз генә искә алырлар дип әйтә. Икенче бер хадистә шулай ук әйтелә, Аллаһ илчесе икенде намазын соңга калдыру турында әйтә. Кояш ди, батырга якынлашканда, шайтанның ике мөгезенә җиткәндә дип әйтә, сикереп торыр да дип әйтә. Җирне 4 тапкыр чукыр дип. Менә тавыклар ничек җимне ашыйлар бит. Шулай 4 тапкыр чукыр дип әйтә.
Ягъни икенде намазын шулай тиз-тиз генә башкарыр ди. Һәм Пәйгамбәрбез әйтә: "Тилка салатул мунафиq. Тилка салатул мунафиq. Тилка салатул мунафиq" дип әйтә. Ул ди мунафикның намазы булыр дип әйтә. Ул мунафикның намазы булыр. Ул мунафикның намазы булыр дип әйтә. Алдагы аятта һәм бу хадистә без нәрсәне аңлыйбыз? Намазларны башкарганда әгәр дә ялкауланып торасың икән, вакытларын соңга калдырасың икән, үтәмисең икән, димәк, син мунафиклар рәтенә керергә мөмкинсең. Алла сакласын. Нинди генә иман иясе, нинди мөселман мунафик буласы килә. Беркемнең дә алай буласы килми. Димәк, мунафик буласың килми икән, мунафикның сыйфатларыннан да арынырга тиешсең. Һәм гыйбадәттә дә, намаз укыганда да әкренләп, авыш-тавыш тигән итеп, тырышлык күрсәтмичә башкаруың, ул җәмәгать бик тревожный знак. Һәм шулай ук намаз вакытларын соңга калдырып, соңгы минутында, соңгы 5 минутында башкару бик начар хәл, мөхтәрәм җәмәгать. Һәр вакыт үзебезгә менә шушыны башыбызда тотырга тиешбез. Ә мин теге хадистәге мунафикка охшаганмыни? Минем алай буласым киләмени? Дип искә төшереп, сикереп торып, намазны башкарырга тиешбез. Һәм шулай ук, мөхтәрәм җәмәгать, әйтергә кирәк, бу ялкаулык шире фарызларга гына кагылмый. Чөнки кемдер әйтә, главное ди фарызларны үтәп җәннәткә генә керергә ди. Главное попасть в рай, а там я согласен жить там даже в последнем метре в раю дип әйтәләр кайсы бер кешеләр. Бу хаталы сүзләр. Аллаһ илчесе әйтә, әгәр дә җәннәтне теләп сорасагыз дип әйтә, Фирдәүс җәннәтен сорагыз дип әйтә. То есть пусть ваши ожидания, ваши желания будут устремления самыми высокими. Фирдәүс җәннәтен сорап дуа кылыгыз дип әйтә Пәйгамбәрбез. Һәм шуңа күрә җәннәтнең иң түбән җирендә аңа риза булырга кирәк түгел. Наоборот, Аллаһ Раббым, миңа югары дәрәҗәләр бирсәң иде. Эй Аллаһым Раббым, мине пәйгамбәрләр белән, сиддиклар белән, шаһидлар белән бергә кылсаң иде, дип дуа кылырга кирәк, мөхтәрәм җәмәгать. Фарызларын гына башкарган кеше әле аның кесәсендә гарантия юк, шул җәннәткә керәчәк. Ни өчен? Чөнки безнең кыямәттә нәрсә була? Мизан була, үлчәү була. Һәм арабызда бер генә хатасыз, фәрештә кебек чиста кеше юк. Кем генә булса да, кайчан булса да бер хата кылган, бер авышкан. Шулай бит? Пәйгамбәрбез үзе әйтә, һәрбер адәм баласы хаталанучы дип әйтә. Һәм шуңа күрә фарызларын гына үтәп, шул гөнаһларыңны истә тотмыйча җәннәтле булырмын дип уйлыйсыңмы? Юк, тырышырга кирәк. Һәм без башкара торган сөннәт гамәлләр, сөннәт намазлары, нәфилләр һәм башкалары, алар беренчедән безнең гөнаһларыбызны сүртә. Икенчедән алар фарызларны башкарганда килеп чыккан җитешсезлекләрне, недостаточларны алар сүртәләр, бетерәләр, тутыралар җәмәгать. Һәм шуңа хәтта сөннәтләрдә дә, нәфилләрдә дә тырышлык күрсәтергә тиешле һәм ул эшләрдә ялкаулык булырга тиеш түгел. Шулай ук, мөхтәрәм җәмәгать, ялкаулык әле уйлауда, фикерләүдә, укуда да күренергә мөмкин. Һәр вакыт кеше, нәрсәндә булса яңаны өйрәнеп, нидә булса башына үзенә файда китерә торган, диненә зур уңыш алып килә торган әйберләрне өйрәнеп җәмәгать, ул һәр вакыт алга таба омтылырга тиешле. Менә кызганыч, бүгенге көндә күп кешеләрдә клиповое мышление. Шулай бит, шушындый әйбер бар. Ягъни, кеше бүген күп укырга ялкаулана. Много букв, да и не буду читать. Кеше бүген картинка карарга өйрәнгән. Кеше бүген зур китапны укырга карый, 3 минутлык YouTube'тагы bir роликны, даже 3 минутта күбаның. Хәзер 1 минутлык Instagram'мы, TikTok'мы, нәрсәме, фәләнме, шуңа ияләнеп беткәннәр. Шуннан бөтен рецептын карый, шуннан бөтен нәрсәләрен карый, шуңа тормышына файда китерә торган нәрсәләрне чыгара бөтенсе. Укырга, фикерләргә ул уже ялкаулана. Бу җәмәгать тоже бик зур җитешсезлек. Бу безнең хаталарыбыз. Чөнки менә шушындый бер сүз бар, әйтем бар, ул катырактыр бәлки. Мин алдан гафу үтенәм. Әмма ләкин анда, как говорится, есть зерно рациональности. Күбрәк укыган сайын, күбрәк фикерләгән сайын ди, син Альцгеймер ширен яраккарак илтәсең дип әйтә. Отдаляешь от себя дип әйтәләр кайсы бер кешеләр. Һәм шуңа, мөхтәрәм җәмәгать, безнең баш миебез ул шулай Аллаһы Тәгаләне барлыкка китергән ки, күбрәк уйлаган сайын, күбрәк без ниндидер уйлар, яңа мәгълүмат алган сайын, ул безнең тагындан яхшырак эшли башлый. Һәм шуңа, мөхтәрәм җәмәгать,
Әлхамдулиллах, менә хәтта бүген дә укырга, өйрәнергә мөмкинчелекләребез бар. Бүген дә менә әлхамдулиллах киләсе атнадан гарәп теле курсларын ачып җибәрәбез. Кемнең мөмкинчелеге бар, килегез, өйрәнегез. Чөнки мөмин мөселман ул Коръәндәге булган сүрәләрне, сүзләрне аңларга, омтылырга тиеш. Шулай бит? Әгәр дә ул нәрсә укыганын белмәсә, аның намазыннан тәме бар микән аның? Ул намазыннан рәхәтлек таба микән? Һәм шуңа гарәп теле булсынмы, яки ислам дине нигезләрен өйрәнү булсынмы, менә бу җәмәгать безгә һичшиксез ахирәте безгә файда китерә. Чөнки дөрес намаз укырга, дөрес ураза тотырга, хаҗларның фарызларын, сөннәтләрен өйрәнсәң, сиңа барыбер ул файда китерәчәк. Һәм шулай ук ул синең баш миеңә дә яңа бер азык, новая пища для размышлений булачак һәм иншалла үзеңә дә файда китерәчәк. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, менә бик кызганыч, Европалар, Америкалар, әйме, андагы кешеләр нинди генә нигә килеп җитмәсеннәр, то есть какие бы высот они не достигали, алар һәрвакыт нәрсәдер яңаны өйрәнергә телиләр. Әллә нинди телләрне өйрәнәләр, әллә нинди яңа хоббилар табалар, нәрсәдер өйрәнәләр, ясыйлар. Ягъни үзләрен буш калдырмыйлар. Всё, мин бөтен дөньям булды хәзер, инде мин хәзер берәй-бер эшләмичә рәхәтлектә утырам дип, берсе дә алай әйтми. Әмма ләкин бүген безнең инде ничектер менә шушындый потребительский мышление барлыкка килде. Бөтен әйберең бар икән, всё, бөтен берәй-бер кирәк түгел. Просто аласың, ашыйсың, эчәсең, туалетта чыгарасың, бетте, синең тормышың шуңа гына әйләнеп кайта. Алла сакласын. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, менә башыбызны, баш миебезне селкетә торган, безгә яңа файдалар, мәгълүмат китерә торган эшләрне, гыйлемнәрне өйрәнергә тиешбез. Һәм алар арасында иң беренче урында ахирәтебезгә файда китерә торган гыйлемнәр булсын. Һәм шулай ук мөхтәрәм җәмәгать, ялкаулыктан булган тагын бер шир, тагын бер төр, ул өстендәге вазифаларны үтәмәү. Не выполнять своих обязанностей. Һәм Аллаһ бит инде шушы вазифалар Аллаһы Тәгаләнең әманәте. Аллаһ илчесе, пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям хадисендә булай дип әйтә: Дөрестлектә Аллаһы Тәгалә өстендәге җаваплылыгы булган һәр кешедән сорау алыр дип әйтә. Шул кулы астында булган кешеләргә җаваплылыгын үтәдеме, аларның хакларын үтәдеме, яки аларның хакларын боздымы? Һәм шулай ук ир кешедән дә гаиләсе өчен сорау алыначак дип әйтте Аллаһ илчесе. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, әгәр дә Аллаһы Тәгалә безнең кул астыбызга, безнең җаваплылыгыбызга гаиләне бирде икән, хатының бар икән, балаларың бар икән, син җаваплы. Әгәр дә Аллаһы Тәгалә кул астыңа коллектив бирде икән, бригада бирде икән, эшчеләр бирде икән, син алар өчен җаваплы. Һәм әгәр дә шул җаваплылыгыңны үтәмәсәң, Аллаһы Тәгалә кыямәттә сорау алачак. Ник башкармадың, ник бирмәдең, ник үтәмәдең дип Аллаһ Раббыбыз сорау алачак. Һәм шуңа Аллаһы Тәгалә хәтта бу эшләрдә дә безгә тырышлык бирсә иде. Һәм ахыр сүземдә әйтәсем килә, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһы Тәгалә Коръәндә әйтә: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Сезгә ди Аллаһ илчесендә бик күркәм үрнәк булды дип әйтә. Һәм пәйгамбәребезнең тормышын карасак, ул гыйбадәттә дә безгә үрнәк булды. Ул дуслыкта да безгә үрнәк булды. Аның бар иде дуслары, аның дуслары күп иде. Ул җәмгыятьтә, обществода, мәчеттә, мәхәлләдә дә безгә үрнәк булды. Һәм шулай ук ул безгә гаиләдә дә ничек итеп ялкауланмыйча, тырышлык күрсәтеп, гаиләңә дә ничек хезмәт куерга икәнлеген күрсәтте. Һәм шуңа кайсы бер хадисләрдә әйтелә, Аллаһ илчесе ди, ул ди көнен 3 өлешкә бүлә иде дип әйтә. Он делил свой день на 3 части. Беренче өлеше ди гыйбадәт өчен дип әйтә, икенче өлеше ул инде җәмгыяте өчен, мәхәлләсе өчен, халык өчен, өченчесе гаиләсе өчен дип әйтә. Һәм хәтта Гайша анабыздан хадистә килә, ул ди гаиләсенә хезмәттә вакытын үткәрә иде дип әйтә. Ягъни табак савыт җуган микән инде, ашарга пешерергә микән яки башкасымы, ләкин гаиләсенә хезмәт итте дип әйтә. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ илчесе
үрнәгенә ияреп, без дә шушы вазифаларыбызны башкарсак иде. Кул астыбыздагы булган кешеләрнең хакларын бозудан саклансак иде. Һәм шулай ук җәмәгать шушы ширдән, ялкаулык ширеннән, көчсезлек ширеннән һәммә безгә дә арынырга, чистарынырга, пакланырга насип булса иде. Амин. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.